MTV. Hayırlı kеш qadrlilerim. Efirda muzikal beyiklik. Studiyada min Liliana Irnazarova. En popülerlar toplagan hit paradını aşık dip iğlan eten. Kız kini ne kiyerge bilmey aptırıyız. Jey nazlı qiyashtan soң ələ salqınlarını qabul eterge әзір bulmav səbəbli жылы kiyim kiyerge köplər aşkınıp durmay. Kızgı gardırop. Bik köp sıravlar tudırgan әлігі temaga сөйләшербез. Biz Kittik. Kibetke shoppingga kirib ketsang, бар dünyаңны да unutasың бит ул. Мұны мин хатын кыз буларак яхшы беләм. Хит парадта да шул ук хатаны кабатламас өчен башта кагыйдәләргә буйсынып, бер резидент белән саубуллашам. Бүләк итәм яшьлегемне, булган барлык назымны синең белән парлап үтәм, кабатланмас язымны сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны сиңа гына саклыймын күңел җылларымны. Музыкаль бейіклік Олимпында балқыр үшін қызу күрәшкә бүгін мұңлы тауышлы бахадир егет Илдар Әхмәтов келіп кірә. Йокылларга жыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Әй рәхәт булган икән ул, янымда син булганда, тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Ничек итеп ябынсам да, жылыталмый юрганым. Бәхетләр була бит ул, саклый белсәң булганым.
Бәхетләр була бит ул, саклый белсәң булганын. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Җитми бер үземә дә. Җитми бер үземә дә. Бүген без резидентларыбызга көзге кием арасында җылылыкнымы, әллә матурлыкны сайлыйсызмы дигән сорау белән мөрәҗәгать иттек. Шулай ук берәр вакыт киермен әле дип, ул җитмәгән киемнәрен барларга булдык. Беренчеләрдән булып автор башкаручы чәчкәгә тукталдык. Минем өчен беренче урында җылылык. Чөнки әни кеше буларак матур киенәм дип суык тидерер хәлем юк. Ә матур да, җылы да, җайлы да кием туры килә икән, мин аны тишелгәнчегә хәтлем киеп йөрим, ди автор башкаручы. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөю үрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрем матур, хисләрем ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр.
Хәзер бит киемне җылыга һәм матурга бүлергә кирәкми. Акчаң гына булсын, компромиссны табып була. Минем үз киеме белән проблемам юк. Җитсә, мин аяк киеме белән аптырыйм. Үземә туры килгән матур модельләрне таба да алмыйм. Бер киярмен әле дип алган, ләкин бер тапкыр гына да кимәгән нәрсә дә бар. Ул эшләпә. Хәзер киярмен дигән өмет тә калмады буга инде дип белдерде Шаян Айгөл Рахимова. Карлар ява, эзгә ятып карлар яна. Әйтерсеңләр, энҗеси белә. Бер йомарлап каратканы, мәхәббәтне аңлатканы. Карлар күргәч, кабат терелә. Менә кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Синле кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна. Кайнар яшем карга тама. Тагын кышка ялгыз керемен. Кабат кышка керә, табылмауын яхшы белә. Нигә сүнми ышаныч. Карларыма өрем тынам, карларымда синең җылы. Тик карларым минем юаны. Кышлар иде теләгем. Карлар яна. Кайнар яшем карга тама. Тагын кышка ялгыз керемен. Карым яңа карым, урын тапмый мескен җаным. Әйт узгата яуган карымны. Яңа карым, уйларымны билеп алдым. Карларыма сөйлим зарымны. Кышлар иде теләгем. Карлар яна. Кайнар яшем карга тама. Тагын кышка ялгыз керәм. Тагын кышка ялгыз. Мин җәйдә, көздә мода дип киенмим. Бу сезонның яңалыклары мине аз борчый. Киемнең килешкәнен сайларга кирәк. Артист киеме белән генә түгел, иҗаты, тирәнлеге белән җәлеп итәргә тиеш дигән фикердә калам. Бер киярмен әле дигән киемнәрем шактый. Тик еш кына аларга чират җитми. Алар озак кына эленеп торалар да, таныш белешләргә тарытылалар дип белдерде Татарстанның атказанган артисты Зөфәр Хайретдинов.
Хушлашмайда киттен яшьлеген Соңлаганда әллә кайларга Күңелемдә калды җырларым Үзеле сагынып җырларга Ишетсәм яшьлегем җырларын, җырларын Тибрәлә күңелем кылларын Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз Истәлек ул яшьлек җырлары Izgelene tolda bul kış Yaşlık jırın jırlay mın patış Yazılar soyun kile koytasın Gözden ütken yaşlık koydasın İşitsem yaşlıgım jırların, jırların Tibrele күңелем kılların Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз Истәлек ул яшьлек җырлары Кайтасы иделә кирегә Шул җырларын дәшәп ирегә Киек каз биектән күзләре Яшьлеккә юл барма бел әле Ишетсәм яшьлегем jırların, jırların Tibrələ күңелем kılların Ütkən яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз Истәлек ул яшьлек җырлары Ишетсәм яшьлегем jırların, jırların Tibrələ күңелем kılların Ütkən яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз Истәлек ул яшьлек җырлары Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз Мәңгелек ул яшьлек җырлары Рифат Зарипов көзге гардеробны ярата. Кат-кат киенеп куеп, ярыйсы гына гәүдәле булып күренәм дип көлә җырчы. Көзге гардероб дип әллә ни аптырамый, классикка өстенлек бирә. Һәм дөрестә эшли, классика яраткан ир-атлар фикерле була диләр бит. Кызлар, исегездә калдырыгыз. Монысы сезгә миннән киңәш. Жырлауы китап шуны булачак.
Алло, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кердең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Бары син дип яширәк. Ең популярлар жиылған музыкаль биеклек хитлар парадында эстрада йылына йомғақ ясаушы грандиоз Таттар жыры фестивалі турында сөйләшмәсәк дөрес булмас иде. Быел фестивальда барлыгы уйлап кына карагыз 25 номинация булыр дип көтелә. Иң яхшы җырчы, иң яхшы дуэт, ел ачышы, иң яхшы клип һәм башкалары. Елдан ел дәрәҗәсе һәм бәһасе үскән алтын бар сынына быел кайсы җырчылар лаек булырсың? Лауреатларны кем игълан итәр? Бу сорауларга әлегә җавап бирергә иртәрәктер. Ничек кенә булмасын, һәркемне дә гаҗәпләндерерлек сюрпризлар шактый булачак. Күпләр арасыннан эзләдем, җанга тиң ярымны күрмәдем.
Yıllar aşa, köpürler aşa Tabılasыбызны bilmedim Sen de yaşagensin yaradmışa Min de yaşagenmin sevmişe Gider edik miken bu dünyadan Mehabet barlığın bilmişe Biz birge de indi bulalımabız Ayrımda bula almabız Yaralangan iki akış bulup Yazmış yerlarında kalgan biz Kişiler bit öz yazmışın taba Бәхет тудырырга кавышып Бәхет кеме әллә әрнүләргә Дучар булдык инде табышып Син дә яшәгәнсең ярадымыйча Мин дә яшәгәнмен сөймичә Китәр идек микән бу дөньядан Мәхәббәт барлыгын белмичә Без бергә дә инде буламабыз Аерымда була алмабыз Яраланган ике аккыш булып Язмыш ярларында калганбыз Яратмаган белән яшәү газап Үкенечле үткән һәр көнем Парлы яшәүләрдә тоялмаган Бәхетләрдә яшим мин бүген Син дә яшәгәнсең яратмыйча Мин дә яшәгәнмен сөймичә Китәр идек микән бу дөньядан Мәхәббәт барлыгын белмичә Без бергә дә инде буламабыз Аерымда була алмабыз Яраланган ике аккыш булып Язмыш ярларында калганбыз Яраланган ике аккыш булып Язмыш ярларында калганбыз Язмыш ярларында калганбыз Һәр киемнең үз урыны. Шуңа да карамастан, жылы да, килешле дә булган кием сайларга тырышам. Көзгө гардеробны алганда шуны исемдә тотам. Ә балалар өчен сайлаганда билгеле, беренче чиратта жылы, сыйфатлы булуына игътибар итәргә тырышам дип фикерләре белән бүлеште Ландыш Нигъмәтҗанова.
beratna Эльмира Калимулина көзгі гардероб темасына бик тәмләп, ұзақлап сөйләшә ала. Аның ең яраткан көзгі киеме ул көзгі пәлмәләр. Хәзер ниндиләре генә юқаларның дип елмая Эльмира. Шкафта аны сагынып, елмайып яткан кием шулай ук бар. Ул Америкадан алынган комбинезон. Тик кайчан гына без Калимулинаны ул комбинезонда күрербез, бер Ходай гына белә. Yana yapraklardan Kıyaş nura bilen tutaşır Nişik saklargasın Nişik saklargasın Almaz bulmay kalgan bu taşını Nişik saklargasın Nişik saklargasın Almaz bulmay kalgan bu taşını Bellur ışıklar yana yapraklardan Heydersenle ayaz takşuğun Nişik saklargasın Nişik saklargasın Dulkan bulamay kalgan tomşını Nişik saklargasın Nişik saklargasın Dulkan bulamay kalgan
көзгі гардероб жылы болырға тиеш деп білдірді Рамил Ғылимжанов. Чөнки біз матур жейден соң әлі салқынларға әзір түгіл. Шуңа көре рәхәтләнеп, жылы етіп кейініп, матур күзге сықланып еруге не жете деп білдірді Рамил. Біргелеп жылау түрік. Түзмеше болмайды. Ялғышлар бола, юллар кел бұрмар, тигіз ақмай қәр шақта елға. Суқымақтан ұзан, юлларда тузан, сықырап юлы ерек шул заман. Түзмеше болмай, кемнер сыналмай, сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай. Әр күннің тәмін, дүнияның емін, аңлап нығырақ, әлі яшымын. Ушылып отырсаңыздар олар. Ерrak аралар, әр бір яралар, түзелмес бит яшергілалар. Үзлерден итмін, сүзлерім житмін, Йөрәккәйім нишләргә белмәй. Түзмичә булмай, кемнәр сыналмай, сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап нығырак, әле яшимін. Сукмаклар бойлап, урамнар урап, узып барам яшьлекне уйлап. Урамнар тоттым, йөрәгем күккән, елгаларда уйныйдыр дулкын. Түзмичә булмай, кемнәр сыналмай, сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап нығырак, әле яшимін. Түзмичә булмай, кемнәр сыналмай, сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап нығырак, әле яшимін. Аңлап нығырак, әле яшимін, әле яшәрбез. Рахмет. Бүгінгі абсолют лидеріміз Эльмира Сулейманова. Көз гастроллар вақыты шуңа да юлда еш ерге туры келе. Юлда ергенде сырған жылы шалбарымны, рәхат йомшақ курткамны кимәсем, шундук салқын тидірем. Хәзір жүрші кіші бұлай сілерге тиеш түгілдер дәйінді деп, ұялып та қойды өзі. Ұялма Эльмира, жүрші ол бірінші ширатта. Кіші, шуңа туңуы да, суық тидіруі да бик мүмкін. Өзіңні сақла. Әнә бит, безнең тамашашы сине бүгенде бірінші орын қожасы итеп белгіләді. Афәрин.
Alıp da yalğız kaldırdın da Gidip bardın minnen şiklerge Mina yerden kirek bulgan şakta Nige kirek idi giderge Da ağlar seni yaratkanı taşlama Küpme ömür ketip yaşadım min Anlarsın deyip yalğız adımı Sabır tebe aldın tügeliken Şunda bulgan en zor yalgışım Yüreğimni bölüp seni kege Almaştırdın meni başkaga Sen kizden eti bulasın. Maturlar bir köp bulsa da ağlar Seni yaratkanı taşlama Миңа әле әти буларга иртә. Kullarımda bugün gaziz balam Yanlarımda güçlü direğim Gafu ötenip sin hatlar yazma Yok şol indi miňa kiregim Da ağlar seni yaratkanı taşlama Yüreğimni bölüp seni kege Almaştırdın meni başkaga Maturlar bir köp bulsa da ağlar Seni yaratkanı taşlama Maturlar bir köp bulsa da ağlar Seni yaratkanı taşlama Seni yaratkanı taşlama
Достар, шуның белән Татмус ТВ телеканалында музыкаль бейіклек хит парадының чираттагы чыгарылышы тамам. Бер атнадан янәдән музыкаль бейеклектә күрешербез. Әлегә якты матур көз көннәре теләп, мин Лилиана Ирназарова сезнең белән сау булашам. Пока-пока, дуслар.